Рамазан айы җитү белән Аллаһның рәхмәте шушы дөньяга иңә башлый. Җәһәннәм ишекләре ябыла. Җәннәт ишекләре ачыла. Аллаһ Тәала кылган барча гөнаһларны ярлыкый, гафу итә. Ризыкларыбыз киңәя. Баш миләребез, телләребез, күзләребез, калакларыбыз, каләпләребез, аяк-кулларыбыз, ягъни бөтен әгъзаларыбыз гөнаһлы гамәлләрдән ял итәләр. Бызыклардан ял итәләр. Һәм Аллаһ Тәала шушы айны кем Аллаһ Тәаланың кичерүенә ышанып, Аллаһның барлыгына, берлегенә иман китереп, шуңа ихлас күңелен нык итеп ышанып, уразасын үткәрсә, ягъни Рамазан айын үткәрсә, аңа анадан янә туган сабый сыман инде гөнаһларын кичереп, шундый халәттә кылырмын ди. Ягъни Аллаһ Тәала вәгъдә итә кешегә, әгәр дә ышанып, чын күңелдән уразасын тота икән, гафуын үтенә икән, тәүбәсен кыла икән, аңа 2 дөнья бәхетен, 2 дөнья нигъмәтен, 2 дөнья мәгъфирәтен бирәм ди. Рамазан айының бәрәкәтен вә тәмен бирергә Аллаһ